Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров. Көннең төп яңалыклары турында кыскача. Татарстанда водород җитештерү өчен атом энерготехнология станциясы төзелергә мөмкин. Заманча технологияләрне хөкүмәт йортында президентка тәкъдим иттеләр. У нас же Камско-Полянская атомная станция была, мы даже решение принимали, что продолжить эту работу. Проектлар белән Илдар Сафиуллин да танышып кайтты. Үсешендә төрле тайпылышлары булган балалар белән Татарстанда ничек эшлиләр? Безнең үзәккә килеп, әтиәниләр төрле процедуралар алалар. Педагогик яктан реабилитация булсынмы, медицина ягыннан булсынмы. Казанның апрель тернәкләндерү үзәге эшен Рүзәл Шарипов күреп кайтты. Татар җыр дөньясында танылган шәхес. Татар җырларының безнең милли моңыбызга якын яңгырашы менә шушылай булырга тиеш дип әйтәсем килә. Айдар Фәйзрахмановның иҗат кичәсеннән Инзилә Хөсәйнова. Казан ишегалларының берсендә көнкүреш калдыкларын ташлый торган контейнерга канга баткан сыер башлары тутырып куйганнар. Якын килергә куркыныч. Шәһәрнең төньяк северный бистәсендә яшәүчеләр шулай дип чаңсуга. Җирле халык сөйләвенчә, контейнерларга даими рәвештә төзелеш калдыклары ташлап китәләр. Сыер башларын алар беренче тапкыр күрә. Белгечләр әйтүенчә, бу куркыныч әйбер Россельхознадзор хезмәткәрләре һәм ветеринария белгечләре көне буе шушы калдыкларны җыештырды. Казанның табигатны саклау районара прокуратурасы исә тикшерү башлады. Непорядок не эшләтәсен. Килгәннәр атканнар сизген һәйеш. Северный бистәсендә яшәүче Мурат Җиһаншин чүп түгәргә чыккан җирдән сискәнеп китте. Гадәттә көнкүреш калдыклары ташлый торган контейнерлар хайван башлары белән шыплап тулган. Кеше булай ыргытмый инде бит. Ул бит обделанный, менә кара, обвалка. Мин үзем колбасны цехта эшләдем. Бу обвалка бит бит. Обвалять иткәннәр. Кость от костей итне алганнар. Итен алганнар да ана лысый башкаларына выкидывать иткәннәр. Чүп түгәргә килгән һәр кеше әнә шулай аптырап китә. Частенько тут бывает. Монда еш кына чүпчар ташлап китәләр. Китерәләр дә аталар. Ә менә сыер башларын беренче күрүем. Булай ташлау канун бозугына түгел, ә бик куркыныч күренеш ди белгечләр. Әгәр хайван суйганчы ни белән дә булса авырган икән, аның чире таралырга мөмкин. Этләр, тышкан күсләр белән бер рәттән кешеләрнең дә зарарлану ихтимал. Допустим, бруцеллез. Бруцеллез авыруы булса, ул кеше өчен бик куркыныч. Дөрес, монда йогышлы чирнең безнең төбәктә күзәтелгәне юк, ләкин без бит бу хайван башларын каян алып килгәннәрен белмибез. Бүген Россельхознадзор хезмәткәрләре һәм авиацияш районының ветеринария белгечләре контейнерлардан хайван башларын алып китте. Бу урынны дезинфекцияләделәр. Быел бу беренче теракт, елгына башлады. Бәтән аламас дип ышанып калабыз. Үткән елда мондай теракт 2 тапкыр булган иде. Поселок Кадышево бистәсендә. Быелгы объем бик зур. Моны объемның булган юк әле. Бу бик кулай урын, ташлап калдыру өчен уңайлы диләр район хакимиятендә. Бия калдыкларны ташлаган өчен акча да түлисе юк. Рядом с этим местом имеется несколько камер. Бу урыннан ерак түгел җирдә камералар урнаштырылган. Бәлки шулар аша хукук бузучыны ачыклап булыр. Бу эш белән хәзер прокуратура һәм хукук саклау органнары шөгыльләнә. Правоохранительные органы этим занимаются. Шәһәр эчендәге чүп савытына хайван башлары ташлап киткән кешеләр ачыкланса, аларга 700 мең сумга кадәр штраф салырга мөмкиннәр. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Алмаз Зятинов, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Гыйнварның соңгы көне кышкыча булмау белән истә калачак. Бүген республикада һава температурасы +1-гә кадәр күтәрелде. Синоптиклар әйтүенчә, бу климат нормасыннан 9 градуска югары. Гадәттә, елның әлеге вакытында Татарстанда счетнама суыклар була иде, бүген исә җепшетте. Республиканың метеорология үзәгендә әйтүләренчә, республикага Төньяк Атлантика циклоны килгән, температура күтәрелү шуның белән бәйле. Тик бу озакка бармас диләр. Атмосфера басымы иртәгәдән күтәрелә башлый, явым-төшемнәр туктарга тиеш. Төнлә -12-га кадәр суытачак. Нәтиҗәдә алдагы көннәрдә республика антициклон йогынтысына эләгәчәк. Татарстанда водород җитештерү өчен атом энерготехнология станциясе төзелү ихтималы бар. Росатомда хәзер шундый проект әзерләнә. Аның кайда, кайчан булачагы әлегә төгәл билгеле түгел. Шулай да бу энергетикада кирәкле һәм заманча юнәлеш ди белгечләр. Бу хакта бүген Татнефтехим Инвест холдинг җәмгыятенең директорлар советы утырышында сөйләштеләр. Россиянең төрле төбәкләреннән килгән белгечләр Рөстәм Миңнехановка яңа проектлар тәкъдим итте. Алар нигездә чит ил продукциясен үзебезнекенә алыштыруны күздә тота. Кайберләре белән Илдар Сафиуллин танышып кайтты.
Президентка тәкъдим ителгән заманча проектларның берсе водород җитештерү өчен атом энерготехнология станциясе. Водород киләчәк ягулыгы җитештерүнең төрле тармакларында кулланыла. Бу бик өметле юнәлеш диләр. Мондай лаборатория объектын тәҗрибә өчен Мәскәү өлкәсендә ясап караганнар. Түбән Новгородтан килгән белгеч әйтүенчә, алар төзегән җайланма елына 400 мең тонна водород җитештерү мөмкинлеген бирә. Станция төзелеш өчен Татарстан, Ульяна өлкәсенең Димитроград һәм Россиянең төньягындагы берничә төбәге дә карала. Нас очень интересует территория. Сезнең республикадагы шартлар барлык таләпләргә дә туры килүен анализлыйбыз. Безне Татарстан бик тә кызыксындыра. У нас же Камско-Полянская атомная станция была, мы даже решение принимали, что продолжить эту работу. Мы тоже пригласили Рустам Нургалевич, они тоже заинтересованы в этом. Они же все равно вот планируют расширение, а мы не здесь, да? Да, Рустам Нургалевич, мы с удовольствием изучим этот вопрос. Коллег хотим к себе пригласить, если у вас есть возможность, мы готовы послушать. У нас же большие планы, там все равно нам надо сейчас ориентироваться на это. По какой технологии, тем более сейчас эти иностранцы технологии нам ограничили, если у нас будут технологии свои. Да, мы поддерживаем ваши предложения. Атом энергетикасы белән фәнни кызыксыну да зур. Мисал өчен, Казан дәүләт энергетика университетында Росатом белән берлектә лаборатория төзелгән. Узган уку елында бу юнәлештә белем алучы беренче төркем оешкан. Үзебездә әлеге тармак белгечләре дә була дигән сүз. Атомная станция вопрос соравына без кире кайта башладык. Минем уйлавымча, дөрес ул. Без университетта уже атомная энергетика буенча аккредитация, лицензия үткәрдек. Перспектива да киләчәктә, аның перспективасы зур. Аны аңларга кирәк, чөнки преимуществолар аның бик башка караганда да зур. Рөстәм Миннеханов Татарстан белгечләренә делегация белән барып, бу объектны җентекләп өйрәнергә кушты. Водород это будущее, но Водород ул безнең киләчәгебез. Бу компания тәкъдим иткән проект ул чыннан да яңалык. Без аларның эшчәнлеген өйрәнәчәкбез. Бүген хөкүмәт йортында чыгыш ясарга Мәскәү, Түбән Новгород һәм Новосибирскидан белгечләр килгән. Проектны тормышка ашыру өчен Татарстанның сайлаулары очраклыгына түгел, чөнки республикада икътисад тотрыклы, сәнәгать алга киткән. Чит ил товарларын үзебезнекенә алыштыру юнәлешендә башлаган эшнең уңышлы булуына шикләнмиләр. Элек ерак чит илләрдән кертелгән товарларны үзебездә дә җитештереп булачак диләр. Новосибирскидан килгән белгеч электр җиһазларын тәкъдим итә. Җыллык датчиклары объекттагы дымлыкны күрсәтүче җайланмалар дисәңме барысы да бар. Аларның һәммәсендә базага тоташтырып предприятиягә эшчәнлекне уч төбендәге кебек контрольдә торырга мөмкин ди ул. Яңа системаны Иннополиста кулланырга җыйналар. Запас частьләр табуда кыенлыклар булмаска тиеш. Аларны юнәлтүнең яңа юлларын тапканнар. Нашли устойчивых партнеров. Ышанычлы хезмәттәшләр таптык. Без ул партнерларны Дустана Кытай дип атыйбыз. Алар хәзер безне элек көнбатыш илләрдән кайтарылган әйберләр белән тәэмин итә. Давайте отработайте, Коровченко тоже подключитесь. Но основная часть это, конечно, сетевое хозяйство, но и в наших крупных предприятиях тоже, наверное, это будет интересно. Бүгенге утырышта шулай ук сәнәгать оешмаларыннан бүленеп чыккан газларны яңача чистарту усулы белән дә таныштырдылар. Бу Новосибирск белгечләре уйлап тапкан алым. Мәскәү вәкилләре кыйммәтле суыту системасын термоакустика методына алыштырырга тәкъдим итә. Ул ышанычлы һәм 10 мәртәбә арзанрак дип белгеч. Рөстәм Миннеханов барлык проектларның да әһәмиятле булуын белдереп, аларны игътибар белән өйрәнергә кушты. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Махсус хәрби операциядә һәлак булган Сергей Корсаков истәлегенә бүген Яршалыда КАМАЗның запас частьләр җитештерү заводында мемориаль такта ачтылар. Ул СВОга җибәрелгәнче монда эшләгән. 20 яшьлек егет 11 декабрьдә һәлак булган. Бүгенге истәлек кичәсенә аның якыннары КАМАЗ җитәкчелеге завод хезмәткәрләре җыелган иде. Кыю батыр егет үстергәннәре өчен әти-әнисенә рәхмәт әйттеләр. Сергей Корсаков вафатыннан соң батырлык орденына лаек истәлек тактасы ул эшләгән урынга куелды. Яршаллы клиникаларында дәваланучы һәм медицина үзәкләрендә тернәкләнүче хәрбиләрнең хәлен Наил Мәхтиев шәхсән белеп торырга җыена. Бүген иртәнге киңәшмәдә ул шул хакта сөйләде. Наил Мәхтиев үз кул астында эшләүче җаваплы хезмәткәрләргә ир-егетләрнең сәламәтлеген даими контрольдә тоторга кушты. Нинди дә булса дарулар җитмәсә яисә башка төр ярдәм кирәк булса, җаваплы җитәкчеләр бу мәсьәләләрне хәл итәргә тиеш диде ул. Каждый воин, который пришел Хәрбиләрнең һәрберсе турында аерым кайгыртырга кирәк. Бу ир-егетләрнең бер өлеше кире үз батальоннарына китәчәк. Аларга карата игътибарлы булу һәм сыйфатлы медицина ярдәме күрсәтү мөһим.
Татарстанга чит илләрдән эшкә килүчеләр 3 тапкыр кимегән. Шул ук вакытта Идел буе округындагы башка төбәкләрдә аларның саны арта. Безнең хезмәт базарында кыенлыклар килеп чыкмасмы? Бу хакта Реальное время интернет-газетасы яза. Татарстан Абхазия белән хезмәттәшлекне тагын да киңрәк җәелдерергә тели. Моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов Абхазия премьер-министры орынбасары, икътисад министры Кристина Азган белән очрашуында белдерде. Узган ел Татарстанга Абхазия президенты Аслан Бжания килгән иде. Ул безнең республиканың төрле тармаклардагы тәҗрибәсен үзләре өчен файдалы дип тапкан һәм аны өйрәнү өчен Татарстанга делегация җибәргән. Рөстәм Миңнеханов Татарстан белән Абхазия арасындагы товар әйләнеше зур түгел, әмма аны арттыру мөмкинлеге бар ди. Безнең республика аларга КАМАЗ автомобильләре, шиналар, машина төзелеше кирәк-яраклары җибәрә ала. Икътисад өлкәсендәге һәм инвестицияләр җәлеп итү тәҗрибәбез белән уртаклашып була. Туристлык тармагы һәм шифаханәләр эшчәнлеге буенча да уртак хезмәттәшлек алып барырга мөмкин. Бүген Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы рәсми рәвештә ачылды. Тантана Казан Экспода президент Рөстәм Миңнеханов катнашында узган Мәдәният министрлыгы коллегиясе белән үрелеп барды. Буннан буынга күчә торган рухи хәзинәләрне өйрәнүгә һәр вакыт аерым игътибар бирелергә тиеш. Бу ел халыкларның милли үзенчәлекләрен танытуга тагын бер этәргеч булып торырга тиеш ди Рөстәм Миңнеханов. Коллегиядә борчыган мәсьәләләргә дә тукталдылар. Авыл җирендә кадрлар җитмәү, мәдәният йортларының эшчәнлеге, аларга халыкны җәлеп итә алмау. Тулырак киләсе репортажда. Бу төрлелектән күзләр камаша, уен коралларында уйныйлар, тегәләр, чигәләр үзләре милли киемнәрдән. Диварда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елының билгесе. Татарстанда яшәүчеләрнең төрлелеген, мәдәни мирасын, рухи кыйммәтләрне ничек саклауларын шушы мәйданда күрергә була. Бу Татарстанның кичкенә бер моделе кебек. Нәкъ бирдә бүген милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына старт бирделәр дә. Без республикада яшәүче милләтләрнең гореф-гадәтләре белән танышып торабыз. 2023 ел шул мәдәни байлыкны танытуга тагын да ныграк этәргеч бирер дип өметләнәләр. Живя 10 лет в Татарстане, да. 10 ел Татарстанда яшим, милли мәдәниятне таныту эшен алып барам. Бүген безнең яшьләр оешмасы да бар. Телне дә өйрәнәләр. Монда яшәүче башка халыкларның гореф-гадәтләре белән якыннан таныштым. Монгол һәм төрек бәйрәмнәрендә күбрәк танытасы килә. Нәрсә көтәбез? Әлбәттә, шушы игътибарны югалтмау. Менә беләсезме, бүгенге көндә без инде табигый хәл дип кабул итәбез Татарстанда дуслык йорты эшләп килүнең. Илебездә бары тик 20 төбәктә генә дуслык йортына ошаган оешмалар бар. Бит һәр субъект күп милләтле, һәр субъектта күп халык яши. Һәм менә шуңа күрә безнең үзебездә дә бу эшне дәвам итәргә кирәк. Мәдәният министрлыгы коллегиясе дә сәхнәләштерелгән күренешләр белән үрелеп барды. Оннан буынга күчеп килгән рухи хәзинәләрне, туган телне, гореф-гадәтне, мәдәни мирасны, тарихны өйрәнүгә һәр вакыт аерым игътибар бирелергә тиеш. Вот все это не только на словах и на откуп только активистам это не должно быть. У нас есть система подготовки кадров, значит, училище, институт, и вся эта инфраструктура должна поддерживать наши вот эти коллективы. Узган ел республикада мәдәни инфраструктура өчен 2 миллиард ярым сум акча тотылган, тагын 4 миллиард сум төзекләндерү өчен бирелә. Ремонттан соң Казан циркына килүчеләр 3,5 тапкырга арткан. Сынлы сәнгать музееның кереме 7 мәртәбә. В то же время Нижнекамский драматический театр после Түбән Кама драма театрында да зур ремонт узды, матди базасы ныгытылды, әмма үсеш юк. Бу театрыннан да азрак акча эшлиләр. Җитәкчегә уйланырга җирлек бар. 2012 елдан 300-дән артык мәдәният йорты төзелгән, шуның кадәре ремонтланган. Начар хәлдәге құрылмаларның саны кими. Шул вакытта кайбер районнар буенча сораулар кала. Аларда да төзелеш, ремонт бара, исемлектәге начар хәлдәге учреждениеләрнең саны арта. В Ознакаевском районе было 3 СДК в неудовлетворительном состоянии. Теперь әйтик, Ознакайда 3 шундый объект булган. Хәзер 8 мондый күренешләр Зәй, Сорман районнарында да күзәтелә. Димәк, биналарны тиешенчә карап тормыйлар. Хәзер мәдәният өлкәсендә 22 меңнән артык кеше эшли. Авыл җиренә кадрлар җәлеп итү мәсьәләсе кала. Максатчан укытуга өмет зур. Хәзер мәдәният институтында 300 шундый студент укый. Советлар Союзы вакытында без беләбез, укуны бетергәч, һәр укытучы
һәр медицина белгече ул 3 яки 5 елга мәҗбүри рәвештә киткән иде авылларга эшләргә. Һәм менә безнең дандай уйларыбыз бар. Менә бу фикерне, бу алымны ничектер федераль хөкүмәткә дә мөрәҗәгать итеп, аны кире кайтып алырга. Яңа мәдәният йорты төзелеп тә буш торырга тиеш түгел. Президент төзегәнче үк күпме кеше йөри яшәгән санап куярга куша. Ремонт и красивые стены не главное. Важно, чтобы все объекты не пустовали, не простаивали, были наполнены содержанием и работали для культурного и духовного развития людей. Очень правильно надо расписывать технические задания, чтобы... И самое главное, очень важно, чтобы были там профессиональные специалисты. Республикада мәдәният өлкәсендә башкарылган эшкә федераль җитәкчелек тә бәя бирде. Регион сегодня является одним из лидеров в сфере культуры нашей страны. Татарстан нәтиҗәләр буенча бүген алдынгылар рәтендә күп төрле проектлар тормышка ашырыла, яңа тәкъдимнәр кабул итәбез. Алар күп милләтле халыкның бердәмлеген ныгытуга юнәлтелгән. Коллегия ахырында дәүләт бүләкләре тапшырылды. Филус Кахиров белән Алина Шәрипҗанова Татарстанның халык артисты дигән исемгә лаек булдылар. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Союз мультфильм киностудиясе башлыгы Юлиана Слащева һәм Россия мәдәнияте үзәге директоры Марина Абрамовалар белән аралашты. Юлиана Слащева белән Казандагы Союз мультпарк үзәгенең киләчәккә планнары хакында фикер алыштылар. Ул 2021 елда Акбарс аренада ачылган иде. Хәзер анда кунакларны анимация дөньясы аша Татарстанның мәдәнияте һәм тарихы белән таныштыралар. Узган ел бу үзәккә 57 мең кеше килгән, 8 меңләп осталык дәресе уздырылган. Марина Абрамова белән исә быел Татарстанда креатив атнасы уздыру турында сөйләштеләр. Ул бу тармак эшмәкәрләренә җитештергән продукцияләрен сату мөмкинлеген арттырырга, булган проектларын тагында киңрәк җәелдерергә ярдәм итәчәк. Татарстанның физик мөмкинлеге чикле балалар белән эшләү тәҗрибәсен бөтен илгә танытырга кирәк. Бу хакта Россия президенты каршындагы бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Мария Львова-Белова белдерде. Ул бүген Казанга эш сәфәре барышында апрель тернәкләндерү үзәге белән танышты. Бирдә елына 600 балага ярдәм күрсәтәләр. Аларны мәктәпкә, балалар бакчасына барырга әзерлиләр. Тулырак Рүзәл Шәрипов. Процедуралары бик күп, Аллаһка шөкер, рәхәтләнеп йөрибез. Гөлгенә Курамшины 2 бала әнисем, 1 ел элек ул бу тернәкләндерү үзәгенә сөйләшә белмәгән 3 яшьлек улын йөртәм. Бирдәге белгечләр белән шөгыльләнгәннән соң баланың теле ачылган. Гөлгенә ханым 2нче сабыен да монда алып килергә була. Сөйләшүләре бераз арткарак калган иде. Шунда монда инде тагын җырып процедураларны узып, ансы хәзер инде балтушка әйләнгән инде. Логопед, айрым дефектолог, психолог. Менә нәрсәләр кирәк балаларга, бөтенесен шунда узып була. Бер килгәндә, бер курс лечениядә. Тернәкләндерү үзәге эшчәнлеге белән бүген Россия президенты каршындагы бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Мария Львова-Белова таныштым. Ул биргә Татарстанның физик мөмкинлекләре чикле балалар белән эшләү тәҗрибәсен өйрәнергә килә. Бу үзәктә елына 600 дан артык бала дәвалана. Тернәкләндерүнең бер курсы 21 көн дәвам итә. Балаларның физик сәламәтлеген дә ныгыталар, акыл эшчәнлеген дә камилләштерәләр. 21 көн ул бик әз бит инде. Бездән киткәчтен дә бала белән ничек шөгыльләнергә икәнен аңлатырга тырышабыз. Күп кенә әти-әниләр белән бездән киткәч тә күбесе белән телефон аша, видеосвязь аша элемтә тотырга тырышабыз. Алар безгә язалар. Менә безнең менә шулай булган иде, безнең хәзер сөйләшә башлады, йөреп китте дип язалар. Біз бик шатланабыз. Мария Львова-Белова балаларны җыр ярдәмендә сөйләшергә өйрәтүләрен күрдем. Куллары начар хәрәкәтләнүчеләр белән шөгыльләнү алымнары турында белдем. Көндезге стационар эшчәнлеге аны аеруча кызыксындыра. Мондый хезмәт Россиядагы тернәкләндерү үзәкләрендә сирәк очрый ди ул. Мария Львова-Белова үзе дә 22 бала тәрбияли, аларның 13-нең физик мөмкинлеге чикле. Шуңа да инвалид ул кыз үстерүчеләргә көндезге стационарларның никадәр әһәмиятле булуын яхшы аңлый. Наших регионов мы это пытаемся распространять. Без физик мөмкинлеге чикле балалар өчен көндезге стационарларны ил буенча ачарга телибез. Казанда ул инде 20 ел эшли икән. Сездә инвалид балаларны мәктәпкә дә әзерлиләр.
ирекләр. Бу да бик мөһим тәҗрибә. Ул әлеге малай кызларга башка эштәшләре белән бергә белем алу мөмкинлеген бирә. И здесь мы увидели, собственно, потрясающий пример, когда детей за несколько лет доводят до нормы, они идут в обычную школу и учатся по обычной программе. Биредә сабыйлар белән 50-дән артык тәҗрибәле белгеч шөгыльләнә. Балалар хукукын яклаучының игътибарын малай кызларны терлекләндерүдә кулланыла торган заманча җиһазлар да җәлеп итте. Ә менә бу ябалак йорты дип аталган бүлмә. Биредә артык актив булган балалар белән төрле күнегүләр ясыйлар. Мәсәлән, менә шушы тренажерда аларны дөрес итеп йөрергә өйрәтәләр. Ә менә шушы махсус гамакта отынганда бала үзенең тәнен дөрес итеп тоярга өйрәнә һәм тынычлана. Мария Львова-Белова Татарстанның инвалид балалар белән эшләү тәҗрибәсе белән башка төбәкләрдә танышачак дип белдерде. Киләчәктә Россиянең яңа территорияләрендә яшәүче белгечләрне дә бирегә алып килеп өйрәтергә ниятлиләр. Рузаль Шарипов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Мария Львова-Белова Казанда якыннары махсус хәрби операциядә катнашучы гаиләләр белән дә күреште. Ул хәрбиләрнең хатыннары белән мондай форматта беренче тапкыр очраша. Төп максаты аларга нинди ярдәм кирәклеген, нинди авырлыклары булуын үзләреннән сорап белү. Хатын-кызлар кредит каникуллары, торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүдән өлешчә азат итүләре өчен рәхмәтен белдерде. Әмма әниләрне хәзер балаларының психологик халәте борчый. Алар белән эшләүчеләр булсын иде диләр. Тагын бер тәкъдим махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренең дәрәҗәсен күтәрү. Мария Львова-Белова хатын-кызлардан ишеткән фикерләрне ил президентына җиткерәчәк. Вы семья защитников Отечества. Сез бит ватан сагында турышларның гаиләсе. Күп кенә ирләр хәзер өйдә утыра, ә сезнекләр махсус хәрби операция зонасында. Безгә мондый гаиләләрнең дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Чөнки сез үзегезнең иң кадерле кешегезне анда озаттыгыз. Мин бу фикерләрне Владимир Путинга якын арада җиткерәчәкмен. Самое дорогое, что у них есть. Мария Львова-Белова Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән дә очрашты. Алар ятим балаларга, авыр тормыш хәленә эләккән гаиләләргә ярдәм хакында фикер алыша. Республикада мөмкинлеге чикле балаларны дәвалар өчен кулланыла торган проектлар да каралды. Шулай ук апрельдә Татарстанда сәламәтлек саклау темасына багышланган зур чара узачак. Илнең 89 төбәгеннән бала хокукларын яклаучылар җыелыр дип планлаштыралар. Второй раз в Татарстане всегда это особое удовольствие. Очрашуда Татарстанда яңа 2 проект башланачагы да билгеле булды. Беренчесе аша инвалид балалары булган әти-әниләр дәүләт программалары хакында күбрәк белә алачак. Ул илдә беренче тапкыр бездә тормышка ашырылачак. Тагын бер проект авыр хәлдә калган яшүсмерләр өчен махсус социаль хезмәт булдыру. Белгечләр урамга чыгып, андый балаларны ачыкларга җыена, ә аннары спорт һәм яшьләр клубларына җәлеп итмәкчеләр. Для того, чтобы нам выявить этих подростков, Авырлыклар алдында калган үсмерләрне тәрбияләр өчен урамда эшли ала торган социаль хезмәткәрләр кирәк. Бу кешеләр яшьләр күп җыела торган урыннарга чыгып, малай кызларга тормыш кыйммәтләрен аңлатырга, киләчәк һөнәр сайлау буенча юнәлеш бирергә тиеш. Их дальнейшие жизни, дальнейшей занятости. Бүген Республиканың хоккей федерациясе президенты Наил Маганов белән Казан мэры Илсур Метшин башкаладагы ишек алды хоккейы үсеше турында фикер алышты. Хоккей холыкны чыныктыра торган спорт түрі ди Наил Маганов. Ике җитәкче 70-нче мәктәпнең яңартылган хоккей мәйданчыгындагы уенны да карады. Аны Акбарс хоккей клубы ярдәмендә узган ел ремонтлаганнар. Наил Маганов тәкъдиме белән тагын шундый 5 хоккей мәйданчыгы төзекләндерелгән. Матчтан соң Наил Маганов белән Илсур Метшин команда капитаннарына спорт җиһазлары һәм форма алу өчен 500 мең сумлык сертификат тапшырды. Бүген Казанда 81 хоккей мәйданчыгы бар. Аларның күбесе мәктәп территорияләрендә урнашкан. 1600 бала өчен үзләре яшәгән җирлектә хоккей белән шөгыльләнү мөмкинлеге булдырылган. Алар белән 73 тренер шөгыльләнә дип ассызыкланды. 100дән артык җыр язган композитор аларны җанлы тавышка үзе дә башкара, татар фольклорын республика күләмендә генә түгел, дөнья дәрәҗәсендә таныткан шәхес. Аның турындагы китапны Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сәхнәсендә халыкка тәкъдим иттеләр. Юлын белгән арымас дип аталган басма халык җырчысы Айдар Фәйзрахмановның гомер юлы һәм иҗаты турында. Китапта халык артисты тормышындагы кызыклы вакыйгалар, истәлекләр урын алган, алар хакында танылган шәхес хәбәрчебез Инзилә Хөсәйновага сөйләде. Җанлы тавыш белән симфоник оркестрга кушылып җырлыйлар. Бу хәзерге заманда шактый сирәк очрый торган зәвыклы һәм затлы концерт. Татар моңын саклап калу, аны тамашачы күңеленә үтеп керлек итеп җиткерү Айдар Фәйзрахмановның тормыш максаты. Татар җырларының
Безнең милли моңыбызга якын яңгыраш менә шушылай булырга тиеш дип әйтәсем килә мин бүген концертта. Менә концертның барышында гел шушыңа берникадәр басым ясыйм. Йөзек ашы дигән әсәрне укып бетереп китапны япканда, әтиебез малай туса Айдар, кыз бала туса Вәсилә исеме кушарбыз диде. Болашак хатирәләре, яшьлек еллары истәлекләре, иҗат юлындагы вакыйгалар, булар барысы да Айдар Фәйзрахманов турындагы китапта урын алган. Журналист Галина Гыймадова язган басманы тамашачыга тәкъдим иттеләр. Ул юлын белгән арымаз дип атала. Айдар Фәйзрахманов милләтебез җәүһәрләрен, халык җырларын эзләп меңләгән чакрымнар узган кеше. Аларны дөньяга таныту өчен Кытай, Монголия, Гарәп әмирлекләре, Тунис, хәтта Африкага кадәр барып җитә ул. Шулай да иң кызыклы истәлекләр туган як белән бәйле ди. Кызыклы моментлары бик күп. Актанышта biz gastrolda Mahmud Hüseyin alып бара безнең концертыбызны бөтенебез чыгып утырдык. Mahmud абый, кайда Mahmud абый, борчылабыз, излибез. Бер заман ыкның теге башына Mahmud абый тәгәрәп менеп килә. Mahmud абый: "Мен егетләр, мин ыкка кирип ятканым менә бу атып, йоклап киткәнмен, дагып төшеп киткәнмен 2 километр." Менә андый ниләр булды. Малай чактан күп вакытты муфтылардан эзләп. Айдар Фәйзрахманов сәхнәгә беренче мәртәбә 1981 елда күтәрелә. 30 елга якын Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында чыгыш ясый. 2002 елдан Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамблен җитәкли. Төрле җыентыклардан, архивлардан эзләп, ерак авылларга йөреп тупланган борынгы көйләр җанлы яңгырый. Аларны татар халык уен коралларында башкаралар. Аның кебек милләтпәрвәр кеше, аның кебек безнең халкыбызның мирасын яратучы кешеләр бүгенге көндә бик аз. Һәм халкыбыз өчен шундый бай мирас калдыручы кешеләр бармак белән генә санарлык. Biz аны күптән беләбез. Аның Курайда уйнаганын, Баянда уйнаганнарын, Гармунда уйнаганнар. Безнең заман кешесе иде. Минем заман кешесе дип әйтсәң, ялгышмам. Айдар уникаль шәхес, милләтебезнең асыл улы. Ул җырчы да, композитор, педагог. Хәзер Айдар Фәйзрахманов көйгә салган җырларны яшь артистлар да яңгырата. Димәк, ул башкарган эшнең киләчәге өметле. Инзилә Хөсәйнова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Гыйнварның соңгы көне шундый яңалыклар алып килде. Иртәгә февральгә аяк басабыз. Һава торышының ничек булачагы белән рекламадан соң Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Һава торышында үзгәрешләр күзәтелә. Атмосфера басымы арту белән явым-төшемнәр туктала, температура түбәнәя. Яндекс погода мәгълүматы буенча көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда кояш чыгачак дип фаразлана. Температура 8 градус тирәсе булачак. Төньяк көнчыгыш районнарда түбән Кама, Яршаулы, Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 6 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава температура 6 градус тирәсе булачак. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән явым-төшем көтелә, уртача 4 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава урыны белән кар 5 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта болытлы һава 6 градуска кадәр салкын. Пәнҗешәмбе температура төшүен дәвам итә, урыны белән явым-төшем көтелә. Шулай ук елларда бозлавык. Бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава урыны белән явым-төшем көтелә, 4 градуска кадәр салкын. Җилкен яктан атмосфера басымы төрекөмеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студиядә Эльвина Насыйбуллина. Сау-сәламәт булыгыз.